якынлашып килүче яңа 2021 ел белән кайнар котлыйбыз. Сезнең һәр кайсыгызга исәнлек, саулык, бәрәкәтле мул тормыш, гаиләләрегезгә иминлек, балаларыгызның игелеген күреп, байлар сабасында, районыбызда, Татарстаныбызда, Россиядә рәхәт яшәргә язсын. Бәйрәм белән, кадерле дуслар! Менә ничә еллардан бирле район үзәгендә кыш бабайлар парады уза. Беренчеләрдән булып Саба районы кыш бабайлар парадын уздырганнан соң безнең районыбызга тирә-күрше районнардан шушы бәйрәмне карарга килделәр. Бүген дә Теләче, Балтач, Кукмара районыннан безнең бәйрәмебездә катнашырга килгән күршеләребез бар. Ут күршеләребезгә дә үзебезнең кайнар сәламнәребезне һәм бәйрәм котлауларын җиткерәбез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бу минутларда район үзәгендә кыш бабайлар парадын башлап җибәрәбез. Бүген безнең кыш бабайлар парадында 20 авыл җирлеге, 19 оешма учреждение предприятие һәм 12 ел фасыллары киләчәк. Без аларны зур хозурлану һәм дәртлек белән кул чабып матур итеп каршы алыйк һәм аларның эшләренә үзебезнең бәяләребезне бирергә ашыгыйк. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле безнең белән бергә булган яңа елны каршыларга килгән дусларыбыз. Сезгә иң изге матур теләкләребезне җиткерәбез һәм барыгызның да игътибарыгызны парад башланган якка юнәлтүегезне сорыйбыз. Бүген байлар сабасында кыш бабайлар парадын районыбызның 350 кешесен берләштергән мәдәният хезмәткәрләре башлап җибәрүен бәян итәм. Мәдәният хезмәткәрләре елның елында районыбыз халкына һәм гомумән республика тамашачыларына төрле кызыклы мәдәни чаралар үткәреп киләләр. Алар районда һәм республикада үткәрелгән мәдәни конкурсларда һәр вакыт алдынгылар рәтендә. Без аларны Казан сәхнәләрендә һәм республиканың башка төбәкләрендә еш күрәбез. Безнең мәдәният хезмәткәрләре, китапханәчеләребез елда иң күп китап укучы, китапхана һәм тамашачылар һәм китап укучылар булып танылдылар. Аларга республикабыз җитәкчеләре зур рәхмәт белдерделәр. Китап укуда әлбәттә бу минутларда безнең белән тамаша кылучы тамашачыларыбыз да бергә куана һәм шатлана. Китап укыган кеше генә матур була ала. Китап укыган кеше генә үзенең җанына, тәненә рухи байлык ала. Китап укучыларга да бүген кайнар сәламнәребезне юллыйбыз. Хөрмәтле тамашачылар, район мәдәният йорты хезмәткәрләренә кайнар сәлам һәм аларга эшләрендә зур уңышлар теләп майданда көтәбез. Кыш бабайлар парадына 350 кешесен берләштергән мәдәният хезмәткәрләре килеп керде. Каршы алабыз, дуслар! Ура! Мәдәният хезмәткәрләре быел үзләренең парадларын республикада һәм илебездә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына, Татарстан АСРның төзелүенә 100 ел тулуга, районыбызның 90 еллыгына багышлап әзерләгәннәр. Транспарантлар, татар телендә генә яңгырый торган Ж, Ә, У, Э, Ü хәрефләре белән алар үзләренең майданнарын бизиләр. Хөрмәтле мәдәният хезмәткәрләре, елның елында матур эшләрегез белән сез безне сөендерәсез һәм куандырасыз. Бәйрәм белән сезне! Ура! Бүген районыбыз авылларындагы кайсы гына мәдәният йортына барып керсәк тә, аларның матур эшләрен күрәбез. Алар халык белән һәр вакыт матур итеп күңелле чаралар үткәрәләр. Мәдәни эштә һәр вакыт алдынгылар рәтендә. Район үзәгендәге кыш бабайлар парадын
Maktabgacha bolalar bog'chalari davom etadi. Maydonga Shodlik bolalar bog'chasi kollektivi kelib kirdi. Bayram bilan do'stlar. Shodlik bolalar bog'chasi bu yil ayrisha motor etib bizab o'zining territoriyasini qarshi oldi. Biz unda kechagina bo'ldik, ham ularning ishlarini zo'r bayalar berdik. Shodlik bolalar bog'chasina yuruvchi bolalar konkurslarda qatnashib, har vaqt oldingilar atına chiqalar. Birida ishlovchi tarbiyachilarga umishlar tilab qolamiz. Qish bobaylar paradin 52 yasli bog'cha kollektivi davom etadi. Xush kelasiz yaqin do'stlar. Esanmisiz? 52 bolalar bog'chasi kollektivi bu yil Tatariston Qaysirning 100 yilligina, Buyuk Jivining 75 yilligina ham rayonimizning 90 yilligina hozirlik bilan keldi. Rahim etiniz do'stlar, sizni sizga beramiz. Bolalar bog'chasi kollektivi bolalarda tarbiya beruv bilan birga bit maturity bizining tarbiyachilarining da tarbiyali. Ular yaxshi etib biylar, shivirlar kelilar, jirlar jirlilar. Maydonda ularning biyularini qaraymiz. Hurmatli tomoshachilar, ayda güzeli, siz de jirinirsiz, qullar shabib turiqalarning biyuni. Kullarına takkan matur yaltıravuklar nişiktir yana yılını hatırlasa. Bolaşakka alıp kayta. Hem sizge kadirli elbüküler bayram selamların yıllıyız. İşleriniz ungulsan diriz. Maydanga Kıngırav bolalar bog'chasi kollektivi kelib kirdi. Bu yil ular o'zlarining ishlarida pandemiyaga qarshi naq kurashdilar. Ham bugunda paradga shusha temani yoqtirib kelganlar. Ko'rasizmi, virusga qarshi kurashib, ularning qo'llarida mingli zo'r ukol. Tilasa kimga qozib, ular tiriltirib jibara olalar. Motor buyulari bilan shablig'izda chiqib ketdilar bizlar. Olib berishdi. Bit maturity buyul hazırlab olib kelganlar, ijrochilari da bor. Rahmat, hurmatli Kıngıravlılar. Будете гулять без маски, и не будете все время руки мыть перед едой. Hurmatli tomoshachilar, aylangiz qo'llarimizni shabib bit maturity chiqish yapsizlar. Bir qirida koronavirusga qarshi kurashalar. Bu qiridalar pandemiyaga qarshi kurashalar. Mana deydi, ikkinchi kunda avullarga qarshi kurashib, bu yilda ular mana endi bo'lib yuralar degan so'z. Будут горькие таблетки, и всех вирус победит. И ковид всех победит. Все излечит из сил добрый доктор Айболит, добрый доктор Айболит. Hurmatli do'stlar, qullar shabib turib, siz de jirinirsiz, ularga da har vaqt kuch berib turishga kerakligini anglarsiz. Ayda güzeli qullar shabib turib ularga rahmat Kıngıravlılar. Yana yıl bilen qadrli Kıngıravlılar, işinizde zo'r ishlar qilib qolamiz. Bolalarimiz og'irmasin. Яңа ел килә, яңа ел. Бүтән елыбыз киң, шатлык куанычларга бай. Maydonga Balakash bolalar bog'chasi kollektivi kelib kirdi. Bayram bilan do'stlar. Balakash bolalar bog'chasi kollektivi respublikada
үткәрелгән конкурсларда алдынгылар рәтенә чыга һәм зур премияларга лаек була. Хәзер сезне бәләкәчләргә бирәбез. Бай булсын. Быелгы ел сынауларга күп булса да, авырлыкларга бирешмичә, күңелләребез күтәренке булып, саулык, тынычлыкта яшәргә язсын. Кыш бабабызның тәмле күчтәнәш һәм бүләкләреннән, балаларыбызның йөзләреннән елмаю китмәсен. Сабыйларыбызның шат авазлары яңгырап торсын. Тормышыгыз безнең конфетларыбыз кебек тәмле, татлы булсын. Яңа ел белән сезне, дуслар. Hürmetli tamaşaçılar, әйдәгез әле сездә җибенерсез, аларга кул чабып, аларга ярдәм итеп торыр. Менә ничек итеп әзерләнеп килгәннәр. Алар бит безнең күңелебезне күрәләр. Кул чабып аларга рәхмәтләребезне җиткерик һәм бәйрәм белән котлыйк. Әфәрин. Siz ifrat dərəcədə matur itib əzələnib kilgənsiz. Rəhmət sizə, qadirli dostlar. Bolalarınızı isəmsal üstürüb, üzügüz sağ-sələmət bulunuz. Maydanğa yaxındakıcı bolalar bağçasına qoynar sələmlərimizni yollayırıq. Şokolad bolalar bağçasına maydan verəmiz. Rəhim itiniz, qadirli dostlar. Beyran sələmlərimizni qabul etib alırız. Yana yıl bilən sizlə Şokolad bolalar bağçası kollektivi. Bizni nelər bilən suyundurursiz? Rəhim itiniz. Bolalar Şokolad bolalar bağçası kollektivi. Hürmetli tamaşaçılar, onlar sizin için hazırlanıp gelgenler, əynəniz aralarına kul çabuk yerdən itib duruyor. Şokolad bolalar bağçası kollektivi, bolalarını biz mağdur edip terbiyeliler. Onlar bugün biz mağdur edip üzerinin teritoriyalarını hazırladılar. Rəhmətlərimizi jibərik, kul çabuk duruyor. Зайцы и конфетки на соседней ветке, у снеговика полных поднос своих забот. Бьет часы 12 Şokolad bolalar bağçası kollektivi yılның yılında üzerinin bolaların kına mutlu, tertipli yetiştirir için, terbiyelev için çok kuşkuyalar. Biz onlara zor rəhmətlərimizi yetiririz. Onlar türlü konkurslarda aktif qatnaşalar. Rəhmət sizə, qadirli dostlar. Bu yılғы Яңа yılını qarşı alу bayramında bik matol sürüş yaşadınız. Rəhim itiniz, Bolacaq bolalar bağçası kollektivin maydanğa çağırabız. Bolacaq bolalar bağçası Respublikada o'tkazila turgan turli konkurslarda har vaqt qatnashib, җиңүләр яулап килә. Туган телем иркәгелем, киңдер сиңа күңел түрем дип аталган лозунгны бүген алар күтәреп киләләр. Хөрмәтле Болачаклылар, рәхим итегез, сезне сезгә бирәбез.
Beyramlar bilen kutlayız sizler. Rayonumuz üzerindeki gimnaziya balalarga bilim birüde, army tavmi hizmet ite. Olar bugün ifrat derecede matur itip giyinip gelgenler. Söz sizge dostlar. Gimnaziya kollektivi milli bizeklerden kilip kirdi. Yolka oyunçukları hem şuluk vakitte bizning milli rizqimiz qobaqni da alıp kirgenler elalar bizge. Jırliler, biyiler, balalarga bilim birüde her vakit oldungular retinde turalar. Biz özümüzün sabadaki mektep gimnaziya bilen gururlanıp yaşayız. Biride balalarga bilim hem terbiye birüde ormi talmi hizmet iteler. Яңа yıl bilen kadirli dostlar. Яңа ел күгендә янган йолдыз сезгә бәхет, шатлык китерсен. Рәхмәт. Reis Nurgaliyeviç, kadirli Somalılar, sizni kilesi 2021 yıl bilen tebrik eder. Яңа yılda halkımız birden, illerimiz tınış bulsun. Biz rahmet. Artık. Kadirli dostlar, bayram bilen. Maydanga Salatli Bolalar Mektebi kollektivini kutamiz. Uzun barışı yılda әлеге kollektiv nurguna umuslarga erişti. Bolalarga türlü bilim birüde mektep internatı her vakit olduklar retinde turar. Biz onların işleri bilen her vakit gururlanırız. Hayırlı iş, bayram bilen kadirli dostlar. Hazır eyleyiz, onların çıkışını arayıp. В центре города большого, где-то не растет, жил поэт, волшебник слова, вдохновенный рифмоплет. Рифмовал он, что попало, просто выбился из сил. И делал на поправку, где коровы щиплют травку, отдыхать отправлен в Б. 33 коровы, 33 коровы, свежая строка, 33 коровы, снегами соловы, я стакан парного молока. 33 коровы, 33 коровы, 33 коровы, свежая строка, 33 коровы, снегами соловы, я стакан парного молока. 5 утра вставал он ровно, это было нелегко. Он читал стихи коровам, те давали молоко. Промчалась лето, он вырос наш поэт. Мектеби, Сабаның yüzü бассейні, спортивный комплекс, Саба арена спорт мәктәбе килеп керде. Hürmetli sportçular, bu yılda size yanadan yana uğraşlar nasip bulsun. Biz sizin hizmetinizi her vakit korap bilgiler varabız.
bizni kurtaramiz. Alloh rahmat sizga qadrli do'stlar. Maydonga Zavarina sport maktabi kirib kirdi. Rahim etiniz qadrli do'stlar. Rayonimizning sportchilari bizni har vaqt o'zlarining o'yinlari bilan suyundirib turadilar. Sabah Arena kollektivi maydonga kirib kirdi. Rahim etiniz qadrli do'stlar. Isamsiz bayramlar bilan sizni. Bizim bu kollektiv 2-yil gina ishlasa-da, endi sportda zo'r o'yinlari bor. Haligi kollektivning ishigidan kirib kiruvga ularning ne darajada sportga tortilulari bilan biz tanishib turamiz. Hurmatli trenerlar, yetakchilar, bolalarni shulay sportga tortilishingiz uchun sizga zo'r rahmat. Kelajakda da zo'rdan-zo'r o'yinlar tilaymiz. Ham bizning Tataristonda ham Rossiyada sportchilarimiz, jigo'larimiz ko'p bo'lsin edi deymiz. Sizning bolalarınız Rossiya ko'lamida jumushlar bo'lsinlar. Bayram salomlarim qabul etib oling'iz. Sportchilarni uzatamiz. Rahmat sizga qadrli do'stlar. Maydonga finansistlarni chaqirib qolamiz. Rayonimiz finansistlari yildan-yilda o'zlariga yetkazilgan birimlarni yaxshi boshqaralar. Sabon to'ylarda da, shulay qish bobaylar paradida da matur etib kiyinib, xalqning ko'ngilin ko'rarga chiqalar. Hurmatli finansistlar, ishingiz qatlovli, so'm tiyinning rivog'i sizning osha o'ta bori deb silaydik ilkiga yillarda. Hozir endi biz aqshalarni kartalar bilan olamiz. Sizning Madridda ishlagan ishlaringizni kuzatamiz, qaraymiz. Sizga rahmat aytamiz.
vakillari kirib kirdi. Qadrli do'stlar, rahim etingiz, maydon sizga. 1, 2, 3, 4. Qo'shnichilik departamenti vakillari, bizning xizmatchilarimiz bek ma'qul etib ajralanganlar, rahmat sizga. Yangi yilda yangi o'yinlar tilaymiz. Rahim etingiz, qadrli do'stlar. Әлеге Rayon Uzak shifoxonasi kollektivi maydonga kirib kirdi. Qish babaylar, qor qizlari ham qor burchiklari maydon o'rtasidan boradi. Bu yilgi dunyoda bo'lmagan zo'rasatni jiyuda ham xalqning salomatligi uchun ormit xizmat etuvchi shifoxonada ishlovchilarga o'zimizning zo'r rahmatlarimizni yetkazamiz. Ular kunni tunga yolg'on shu pandemiya zamonida avrularni ham o'zlarining turmushlarini qo'rqinish ostida qo'yib xizmat etadilar. Rahmat sizga, qadrli tabiblarimiz, shafqat tutashlarimiz, ham hamma rayon shifoxonasida ishlovchilarimiz. Bayram bilan sizni. Rahim etingiz. Maydonga keluvchilarni tanirga kerak. Hurmatli do'stlar, Uzak apteka kollektivi kirib kirdi. Zarurlarni ko'proq yutib olib qaytadi. Zarurlar birda bo'lmasin. Hurmatli do'stlar, apteka xizmatkorlarini qaytar salamlarimizni yo'llaymiz. Rayonimizning veterinariya birlashmasi kollektivi maydonga kirib kirdi.
армый хезмәт итәләр алар. Быел үзләренең территорияларын матур итеп, сымнар белән бизәп куйдылар. Ветеринария берләшмәсе коллективына кайнар сәлам! Рәхмәт сезгә, кадерле дуслар! Алга таба терлекләр арасында авырулар булмасын һәм сезнең эшегез югары бәяләнсен. Майданга саным инспекциясы вәкилләре килеп керде. Кадерле дуслар, халык белән бергә тыгыз элемтәдә яшәүгез, эшегезне матур итеп алып барганыгыз өчен рәхмәт сезгә, кадерле дуслар. Сезнең коллектив ничә районга хезмәт күрсәтә һәм һәрвакытсыз республикада алдынгылар. Рәхмәт сезгә! Яңа ел белән! Районыбызның пенсия фонды вәкилләрен майданга көтеп калабыз. Рәхим итегез. Пенсия фонды дигәч, өлкәнрәк кешеләрнең колаклары тора. Безнең бу коллективка әле килеп керәсебез бар дип уйлыйлар. Бу коллектив хәзер бик матур итеп зурайды. Һәм алар республиканың берничә район халкына хезмәт итәләр. Исәнмесез, кадерле дуслар? Майданга рәхим итегез. Шушында ук безнең районыбызның социаль иминият фонды вәкилләре дә. Эшләрегез уң булсын. Рәхмәт сезгә, кадерле дуслар, бәйрәм белән. Ура! Байлар сабасы үзәгендә районыбызның оешма учреждение предприятиеләренең кыш бабайлар парады дәвам итә. Кадерле дуслар, тамашачылар, сез дә җырланырсыз. Әйдәгез аларны бул чабып каршы алыйк. Районыбызның барлыклар системасында эшләүчеләргә кайнар сәлам. Сум тиеннәр сезнең аша үтә. Хәзер бөтен акчаларда карталарда. Карталарда акчалар күп булсын, кадерле дуслар. Банк хезмәткәрләренә кайнар сәлам. Районыбызның потребкооперация системасында эшләүчеләр үзләренең урындыкларында нык утыралар. Алар халыкка сәүдә хезмәте күрсәтүдә армый-талмый эшлиләр. Авыллардагы кибетләребез ябылмасын өчен, сәүдә системасы гөрләп барсын өчен тырышалар. Бәйрәм белән, сәүдәгәрләр! Рәхмәт сезгә! Эшләрегез уң булсын, кадерле дуслар! O da ötüyor yürüyor. Кадерле сабалылар һәм районыбыз халкы, кадерле кунаклар, сезне якынлашып килүче яңа ел белән котлыйбыз. Сезнең барыгызга да саулык, сәламәтлек, гаиләләрегездә иминлекләр теләп калабыз. Хәтерлисезме, моннан берничә ел элек безнең байлар сарасында кыш бабайлар парады башланып киткән иде. Шуннан соң безнең тирә-күрше районнар, Кукмара, Балтач, Теләче районнары
атлары, улы кийбәше авыл җирлегеннән дә килгәннәр. Сәлам сезгә, кадерле дуслар! Кибәшеләргә кайнар сәлам! Эшләрегез гөрләп барсын! Хәмәрдән авыл җирлегеннән килгән ат, анда утыручы кыш бабайларга һәм урман җәнлекләренә кайнар сәлам! Хәмәрдәннән килгән атлары көр, Аллага шөкер! Сабантуй спорт комплексыннан килгән вәкилләр нинди матур итеп уздылар. Мондый трамдашка утырсаң, әллә кайдырга барасың билләһи, шундый матур итеп әзерләнгәннәр. Хәзер авыл җирлекләреннән килгән транспортларга, техникаларга сәлам бирәбез. Килдебәк авыл җирлеге квадроцикл белән килгән. Кайда бакалама? Квадроцикл белән килгән. Нинди зур матур үгез әзерләп килгәннәр, Курсабашлылар. Курсабаш авыл җирлеге команда эшләүчеләргә кайнар сәлам. Рәхмәт сезгә, кадерле дуслар. Иштуганнан килгән авыл җирлегендә эшләүчеләргә кайнар сәлам. Кәҗә. Сәлам, сәлам, рәхмәт сезгә, бәйрәм белән. Булан белән килгәннәр. Минем күзгә кәҗә булып күренә инде булан да хәзер. Хөрмәтле тамашачылар, кул чабып торыгыз. Мишән авыл җирлегеннән килгән машина. Сәлам сезгә, кадерле дуслар. Кыш бабайлар, кар кызлары ничек матур итеп машинаны бизәп килгәннәр. Безнең байлар сабасында гына була торган шушындый матур машина, техника һәммә килеп керде. Күрәсезме, хөрмәтле дуслар? Саба авыл җирлеге. Кайнар сәлам. Урамнарны матурлап һәммә роза. Анда бик матур итеп урман җәнлекләре, кыш бабайлар, кар кызлары басып торалар. Рәхмәт сезгә. Районыбызның күп тармаклы предприятиесе коллективы быелгы яңа ел бәйрәменә алар каршылау өчен бик зур тырышлык куйдылар. Урамнарны бизәделәр, таулар ясадылар. Районыбызның күп тармаклы җитештерү предприятиесе коллективына кайнар сәламнарыбызны юллыйбыз. Hürmetli dostlar, техникалар барады, үзебезнең майданыбызны башлап җибәрде. 159 номерлы БМК коллективы килеп керде. Бу тигрны күрәбез. Иптәшләр, әзрәк туктап да, халыкка күрсәтсәгез дә бик рәхмәтле. Юлбарыс. Карагыз әле ничек матур итеп әзерләп килгәннәр. 159 БМК коллективы елның-елында шушындый матур итеп әзерләнеп килә. Алар халыкка игелекле хезмәт итәләр. Алар ремонт эшләре белән шөгыльләнәләр, иләр салалар. Һәм гомумән без 159 номерлы БМК коллективына, аның җитәкчесе Фәргат Әгълүевичка үзебезнең кайнар сәламнарыбызны юллыйбыз. Бәйрәм белән. Майданга Сабагаз оешмасы коллективы килеп Буян йылын алып киләләр алар. Аягызлары ничек матур итеп, буяннары барабанда суга. Моны бары тик Сабагаз оешмасы коллективы гына булдыра. Районыбызның Сабагаз оешмасы коллективы берничә районда хезмәт күрсәтә. Алар безне җылы иләрдә тоталар. Аларның эшләре мактауга лаек. Сабагаз оешмасы коллективына кайнар сәлам. Кыяфәтең бик тук. Көтләләрең белән кит буян. Урманнарда күп булыгыз сез. Рәхмәт сезгә, куяннар. Альтаха. Әлеге симфониканы районыбызның янгын сөндерүчеләре алып киләчәк. Без аларны хәзер майданда көтеп калабыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең барыгызны да яңа ел белән котлыйбыз. Һәм сез кулларыгызны селкеп, кулларыгызны чабып, безнең ел символикаларын озатып калыгыз. Бәйрәмнәрне бергәләп матур итеп алып барыйк. Хөрмәтле тамашачылар, майданга
коллективы Hürmetli tamaşaçılar, bizning maydonga Drakon kelib kirib, Qoraqal'da nechik motor etib hazırlanib kelganlar ular. Rayonimiz yangın söndürücüleri bugün bayramga büyük motor hazırlık bilan kelganlar. Qoraqal'da ularning Drakoni. Yangın söndürücülerge biz hayırlı motor günler dileymiz. Günlerimizde tinch bulsun. Illerimizde yangınlar bulmasın. Hem sizin işiniz yüklap olsun diye aytaman. Alda da devam ederiz kadirli dostlar. Bugün baylar sabasında zor bayram, zor tantana. Bu minutlarda rayonimizning uyushma uchrashuvchi предприятиялары texnikalar bilan maydonga kelib kirdilar. Soba tarazalari kollektivi yılan bilan kelib kirdi. Soba tarazalari ilarimizni жылы etу uchun uyushma uchrashuvchi предприятияларында жылы bo'lsin uchun tirishadilar. Ular yasagan tarazalar har kimga ishoy. Rahmat sizga qadrli do'stlar. Rayonimizning podstansiya kollektivi maydonga kelib kirdi. Ot bilan kelib kirdilar. Oy, otlari ko'pmi bularning, oyoqlari bekshar. Rayonimizning elektr shiltari kollektivina qo'ynar salam. Ilerimizda uyushma uchrashuvchi предприятияларда elektrlar turmasin, ishlaringiz ilir bo'lsin qadrli do'stlar. Rayonimizning avtobor kollektivi Sariq bilan kelib kirdi. Sariqlarning hissini ishlar bilan borsa yıllarını aybat etib tüzügüz. Hem biz sizge durmuşlar tilab qolamiz. Rayonimizning Agrahim servis kollektivi kelib kirdi. Maymun bilan. Alдағы yılda maymunlarga yozmasın. Barımızda motor işler bulsun. Kıymet kollektivine durmuşlar deymiz. İşleri gürlep borsun deymiz. Rayonimizning Urman xo'jaligi kollektivi. Hurmatli urmanchilar, rahmat sizga. Büyük motor etib hazırlanib kelgansiz. Ertasiingizda tovuqlarimiz da bor ekan bayram bilan. Buyurgan Rossiya kollektivi maydonga kelib kirdi. Ildiz ishlaringiz sizga bayram salomlarini yo'llab qolamiz. Izingiz yaxshi o'tira. Bizni har vaqt yomonliklardan saqlab tursin. Urra! Hurmatli tomoshachilar, sizni yangi yil bilan qutlaymiz. Har qaysig'izga sog'lik, salomatlik, baxт, quvonchlar tilaymiz. Yangi yil, yangi umidlar olib kelsiz. Maydonga sabah kollektivi kelib kirdi. Har traktorga do'ngizni baylab solganlar. Beshik motor etib hazırlanganlar. Sabah kollektivi 2021 yilda da urushlarga erishib yashasin. Qadrli
да хәзер үзәк мәйданга төп чыршыны ачу тантанасына чакырабыз. Һәм бу минутларда парадны алып баручылар, парадта катнашучылар, сезнең барыгызны да яңа ел белән котлыйбыз. Яңа ел, яңа уңышлар, яңа куанычлар, яңа бәхетләр алып килсен. Бәйрәмнәр күңелле булсын. Хөрмәтле Сабалылар, районыбыз халкы, килгән кунаклар, барыгызны да үзәк мәйданга зур чыршыны ачу тантанасында көтеп торабыз. Алда киләсе еллар һәркемгә сәламәтлек, бәхет, куаныч һәм имин еллар алып килсен. Бәйрәм белән кадерле
жеме. Туңып тұрмаймыз. Итіклелер ұт шыққан шешектен дейміз. Яңа елден апарыңыз мұнда. Кетті біргелек. Бұл ғанатты. Şaptan kalban hıyal bilen Kugel kalan ezilir yanayım Günler uzak giler etken Alda bitmeden gide yanayım Gide yanayım Günler uzak giler Рахмет, Илназ. Рахмет. Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле райондашлар, кадерле кунаклар! Сезгә чын күңелдән якынлашып килүче яңа ел бәйрәмнәре белән кайнар котлыйбыз. Ел артыннан ел үтә. Менә әле генә каршы алган 2020 елның соңгы ае да ахырына якынлашып килә. Әйе, Илназ, еллар үтә алгансылар кебек дип юкка гына җырламыйлар. Шулай бит, ни ярада гына быел сизелмичә үтте дә китте. Ничегрәк булыр икән быелгы яңа еллар? Ул ниләр алып килер икән? Менә әйтеп карале. Менә син ничек уйлыйсың? Кызык син, Илназ, мин
ошыга нәрсе күрәзәшем әллә. Тик беләсеңме? Менә мин сиңа алай да бер сүз әйтәм, тыңлап кара әле. Яңа ел үргә баскыч, бәхетеңә тәрәзә. Яңа шатлык, яңа ачыш, яңа абруй дәрәҗә. Мин дә сиңа бер сүз әйтәм. Яңа ел күк гөмәзендә җемелдәүче энҗеләр. Ил йөген иңгә йөртүче ару белмәс кешеләр. Яңа ел бәйрәмен балалар гына түгел, без олылар да көтеп алабыз. Һәр үткән ел үзе белән кабатланмас мизгелләрне алып китсә, иске елны озатып, яңасын олы бәйрәм итеп каршы алабыз. Яңа ел бәйрәме ул ниндидер сихри тылсымлылыгы белән үзенә тарта. Якынлашып килүче яңа ел белән дуслар. Хөрмәтле райондашлар һәм килгән кунаклар. Хәзер яңа ел бәйрәме белән котлау өчен сүз Саба муниципаль районы башлыгы Миниханов Рәис Нургали улына бирелә. Рәхим итегез. Hürmetli sağollar, qonaqlar. Рөхсәт сезне бөтенегезне дә киләсе яңа ел белән тәбрикләп китергә. 2020 ел тәмамлап килә. Инде белгәнчә ул безнең юбилейлар елы. Беренчедән безнең Олы җиңү Бөек Ватан сугышының 75 еллыгы узды. Һәм инде районыбызның 90 еллыгы, шул вакытта республикабызның 100 еллыгы. Дөресен әйтергә кирәк, күп предприятие учрежденияларның юбилейлары. Моның артында сезнең тырышлыгыгыз, инде мин бик зур рәхмәтле безнең өлкәннәребезгә, алар шундый яхшы тормышка безне тырышлыклары белән китерделәр һәм инде безнең киләчәк буында бүгенге көндә үз белемнәре белән һәм һөнәрләре белән әзерләнәләр яңа тормышка. Көннән-көн үзгәреш бара. Нинди генә авырлык булмасын, менә бу ел инде бөтен дөнья буенча шундый шир барлыкка килде. Шулай булса да, без бердәм, беребез аңышкан аркасында бөтен җир эшләп тора, гөрләп тора. Нишәтәсен шир булгач аны дөресен әйтергә кирәк, табибларга өстәмә авырлык килде, әле бүгенге көндә дәвам итә. Аларга чын күңелдән рәхмәт. Шул вакытта инде мәгарифтә дә безнең үзенчәлекле укулар булды. Сынмады бер көндә. Берсе аңышкан аркасында ул дәвам ителде. Һәм инде бүгенге көндә безнең мәгариф системасы Аллага шөкер эшли. Балалар бакчаларында, авыл хуҗалыгында хезмәт куючыларга аерым аларга бик зур рәхмәт. Инде шушындый ширләр булса да, алар берсе өчен берсе орта, икенчесе эшли. Бөтенесе тырышлык аркасында уңышларыбыз да бар. Табигать шаты да бирде. Безнең быелгы республика буенча зур уңышлыкка килде һәм инде районыбызда да шулай. Инде терлекчелек буенча да республика алдында без алдынгыларда ул зур хезмәт аның артында. Яңадан әйтәм, менә шундый ширләр булган вакытында да бердәмлек аркасында, уңышлык аркасында зур уңышларыбыз. Төзелешне дә әйтеп китмичә булмый. Республика буенча безнең бер генә программа тукталмады, өстәлдә дип әйтергә кирәк. Шул вакытта районыбызда да нинди үзгәрешләр, радио һәм телевидение аша сезгә күреп, ишетеп торасыз, мин аны бүген көндә кабатлап тормыйм. Дөресен әйтергә кирәк, бөтен булган әйбер ул сезнең тырышлыгыгыз. Һәм инде бөтенегезгә дә бик зур рәхмәт. Сезне киләсе яңа елда яңа уңышлар, аның өчен кирәк иң беренчесе ул тазалык, берегез аңышып, гаилә бәхетләре. Һәм инде нинди хыялларыгыз бар, бөтенесе тормышка ашсын. Рәхмәт зур эшләрегез өчен. Бәйрәм белән сезне. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде хәзер әйдәгез. Ура дип, елкыны яндырып җибәрик. Бөтенебез дә уң якка карыйбыз, әйдәгез. Яңа еллар белән барчагызны. Инде кадерле дуслар, әйдәгез тәбрикләүләргә күчик.
Россия Федерациясы Конституциясына үзгәрешләрне хуплау мәсьәләсе буенча Гомум Россия тавыш бирүен оештыруга һәм узыруга керткән шәхси өлеше өчен Бердәм Россия Бөтен Россия сиясәт партиясының Соба җирле бүлекчәсе башкарма секретаре Зарипов Фәрит Хайдар улы Бердәм Россия партиясы генераль советының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Кемдер җитәкчелек итәргә тиеш инде. Безнең районыбызда Бердәм Россия моторына эшләп килә. Бер-беребезне аңлашабыз. Һәм инде менә ул уңышлар инде өстән поддержка булмаса бер вакытта әлләсе эшләп булмый. Үзегез күрәсез, районыбызда үзгәрешләр бар. И булсын да. Шулай булсын. Хезмәт куйган тармакларында күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен тасыр төзелүгә 100 ел истәлек билгесе белән бүләкләнүчеләрне сәхнәгә дәшәбез. Сарыагбар районы мөхтәсибе Әхмәтов Айнур Гыйльфан улы. Чын күңелдән котлыйбыз. Шурак бисмиллахларны әйтсә, безнең бөтен әйбер булыр. 1991 һәм 2017 елларда Разгострах Татарстан җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең Байлар Савасы шәһәр тибындагы бистәсе агентлыгы директоры булып эшләгән Ихсанова Зөлфирә Кыддыс кызы бүләкләнә. Аның 100 еллык мөнәсәбәтләрне ул күбрәк безнең партияда бик каты эшләтте. Страховать вакытта да бер вакытны бер кемнән дә ничә әйтәм соң инде начар сүз ишетелмәде. Шулай булсын. Үз рәхәтен күргәгез. 1955-2000 елларда Октябрь колхозында шофер булып эшләгән Каримуллин Миннәхмәт Вәли улы бүләкләнә. Бу Октябрь колхозында не? Красный аттестат вертаем. Нәрсәдер эшлисе булса Октябрьдә кеше белән генә эшләшә. Тәбрик итәбез. Симез җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятьтә тракторчысы Фатыйхов Данил Фидаил улы бүләкләнә. Зоморошлары белән молодец кеше. Үзе чыгара торган товарларда Татарстан АСРның 100 еллык информацион билгесен куллануны раслаучы сертификат шәхси эшмәкәр Әхмәтов Айнур Гыйльфан улына тапшырыла. Ахметовлар көне була юк. Инде менә сертификат алды. Шиклегә хәзер сатылачак. Алкоголь продукциясының сыйфатына дәүләт контроле бурычларын хәл итүдә һәм Татарстан Республикасының кулланучылар базарында хокук бозуларны кисәтүдә нәтиҗәле хезмәттәшлек өчен шулай ук Татарстан Республикасы дәүләт алкоголь инспекциясе төзелүгә 25 ел тулуга бәйле рәвештә Татарстан Республикасы дәүләт алкоголь инспекциясына 25 ел билгесе белән Россия Эчке эшләр министрлыгының Саба районы бүлеге начальнигы Исмагыйлов Васил Шарифулла улы бүләкләнә. Айтам инде ул җитәкче әйбәт булса, бөтенесе бердәм булсалар, эш бара. Инде районыбызда да киләчәктә шундый тынычлыклар булсын. Күрсә алардан тора, аларга бик зур рәхмәт. Урман хуҗалыгында күп еллык нәтиҗәле хезмәт өчен Саба укыту тәҗрибә урман хуҗалыгы дәүләт бюджет учреждениесе директоры Рахматуллин Илһам Гайдулла улы Саба муниципаль районының мактау грамотасы белән бүләкләнә. Илһам бик шәп малай ул. Бик төгәл, бик тырыш. Миңа якын инде урман булгач. Күп еллык нәтиҗәле хезмәттәшлек һәм районның социаль-икътисади үсешенә керткән өлеше өчен Институт агротранспроект җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте генераль директоры Хабибуллин Рафит Зиннат улы Саба муниципаль районының мактау грамотасы белән бүләкләнә. Аштавы Шәмәрдан яннан инде ул безне шу хәтле якын итеп бик күп проектлар эшләде, киләчәктә эшләр дип тотып кала. Рәхмәт ага. Һәм инде 17 яшь тулды. Алдагы берне аласы, артыннан 0 istəyisiz.
халыкны эш белән тәэмин итүдә күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Саба районы халыкны эш белән тәэмин итү үзәге директоры Габдрахманов Данис Рәкыйп улы Саба муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Данис Виктор Шмалай. Киләчәктә дә уңышлар. Бик авыр җиргә Димитрий кирәк бу ел. Менә анда инде бутка булды дип әйтергә кирәк. Берсе керде, берсе чыкты дип. Мәшәләдә сән соң, молодец. Сәламәтлек саклау өлкәсендә күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Шәмәрдән участок хастаханәсе баш табибы Мөхәммәдияров Нәҗметдин улы Саба муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Тоже юбилейлар, һәм инде Шәмәрдән үзенчәлекле җир. Тырышалар, молодцы. Яшәктә дә уңышлар. Районыбыз килеп туган вазгыятькә карамастан яңа ел бәйрәменә зур тырышлык белән әзерләнде. Ә хәзер яңа елга әзерлектә актив катнашкан оешма предприятие, учреждениеларны, шәхси хуҗалыкларны бүләкләүләргә күчәбез. Саба шәһәр һәм Шәмәрдән авыл җирлекләренең белем бирү учреждениеләре арасында яңа елга бизәлеш буенча урыннар түбәндәгечә булды. Кызыксындыру бүләге белән балалар иҗат үзәге һәм балалар сәнгать мәктәбе бүләкләнә. Дөресен әйтергә кирәк, җиңелеш түгел. Эшләгән кеше генә үзе белән нәрсә икән. Шуның өчен дә үпкәләштән булмасын инде. Бөтенегезне дә бүләкләп бетереп булмый. Чын күңелдән бөтенегезгә бик зур рәхмәт. Молодцсыз бөтенегез дә. Зур рәхмәт. Чираттагы кызыксындыру бүләге белән сәләтле балалар мәктәп интернаты бүләкләнә. Чын күңелдән тәбрик итәбез. Гимназиясы бүләкләнә. Кызыксындыру бүләге белән Шәмәрдән лицейы бүләкләнә. Бүләкне инде без Шәмәрдәндә чыршы ачылышында тапшырдык. Бу категорияда аерым урыннар билгеләнмәде. Ә инде гран-при иясе итеп Саба аграр көллияте табылды. Чын күңелдән котлыйбыз. Ясаган әйберләр республикада хәтле улы юктыр бер кыяда. Күрше районнар тырыша. Чын күңелдән тәбрик итәбез. Авыл җирлекләренең белем бирү учреждениеләре арасында яңа елга бизәлеш буенча урыннар түбәндәгеләр булды. Кызыксындыру бүләге Эзмә урта мәктәбенә тапшырыла. Шулай ук кызыксындыру бүләге Тимершык урта мәктәбенә тапшырыла. Өченче урын Мишән төп мәктәбенә тапшырыла. Шулай ук өченче урын Кызыл Мишәк коррекцион интернат мәктәбенә тапшырыла. Икенче урын Кырсабаш интернат мәктәбенә тапшырыла. Шулай ук икенче урын Яблашта урта мәктәбенә тапшырыла. Инде әлбәттә беренче урын Икшермә кадет интернат мәктәбенә тапшырыла. Чын күңелдән тәбрик итәбез. Икенче урын Улы Кибәче урта мәктәбенә тапшырыла. Рәхим итегез. Саба шәһәр һәм Шәмәрдән авыл җирлекләренең балалар бакчалары арасында яңа елга бизәлеш буенча урыннар түбәндәгечә булды. Кызыксындыру бүләге белән Саба 4-нче номерлы Кыңгырау балалар бакчасы бүләкләнә. Шулай ук кызыксындыру бүләге белән Саба 3-нче номерлы Шоколад балалар бакчасы бүләкләнә. Шулай ук кызыксындыру бүләге белән Шәмәрдән 1-нче номерлы Әкият балалар бакчасы бүләкләнә. Шәмәрдәндә чыршы ачылышында без инде бүләкне тапшырдык. 3-нче урын Саба 2-нче номерлы Әллүки балалар бакчасына бирелә. Шулай ук 3-нче урын Саба 5-нче номерлы Бәләкәш балалар бакчасына тапшырыла. Шулай ук 3-нче урын Шәмәрдән 2-нче номерлы Тирим балалар бакчасы бүләге.
бакчасы бүләкләнә. Бу инде Шәмәрдәндә тапшырылды. Икенче урын Саба 6 номерлы Болашак балалар бакчасына тапшырыла. Шулай ук икенче урын Салават күпер балалар бакчасына тапшырыла. Бүләк Шәмәрдәндә тапшырылды. Беренче урын Саба 1 номерлы Шатлык балалар бакчасына тапшырыла. Авыл җирлекләренең балалар бакчалары арасында яңа елга бизәлеш буенча урыннар түбәндәгечә булды. Кызыксындыру бүләге белән Лесхоз балалар бакчасы бүләкләнә. Шулай ук кызыксындыру бүләге белән Иштуган балалар бакчасы бүләкләнә. Кызыксындыру бүләге белән Югары Симент балалар бакчасы бүләкләнә. Кызыксындыру бүләге белән Олы Шуңар балалар бакчасы бүләкләнә. Һәм инде әлбәттә беренче урын Мисәбәк балалар бакчасына тапшырыла. Бу категориядә икенче, өченче урыннар билгеләнмәде. Рәхмәт, хәзер инде сәхнәгә тәбрикләү өчен район эчке эшләр бүлеге начальнигы Исмагилов Васил Шарифулла улын чакырабыз. Республика юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе тарафыннан без юл йөрү кагыйдәләрен саклыйбыз. Юл хәрәкәте иминлеге темасына белем бирү учрежденияләре арасында кар сыннары ясауга конкурс үткәрелде һәм конкурс нәтиҗәләре ачыкланды. Район мәктәпләре арасында кызыксындыру бүләге Мишән төп мәктәбенә бирелә. Һәм әлбәттә беренче урын Ябулаштау урта мәктәбенә тапшырыла. Бу категориядә икенче, өченче урыннар билгеләнмәде. Район балалар бакчалары арасында кызыксындыру бүләге белән Шәмәрдән 3 номерлы Салават күпере балалар бакчасына тапшырыла.